Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр тамашачыга яхшы кәеф, уңышлы эш көнне телибез. Максат итеп куйган һәр эшегез уң булсын. Бүген 7 апрель көнне бөтен дөнья сәламәтлек көне билгеләп үтелә. Кемнәрдер аны гадәттә табиблар өчен дип кабул итә, ләкин бу һич тә алай түгел. Бөтен дөнья сәламәтлек көне үз сәламәтлегенә битараф булмаган һәр кешенең шәхси бәйрәме. Сәламәтлек көнен 1948 елда билгели башлаганнар. 7 апрельдә бәйрәм итә башлауның сире гади. Бу көнне бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасының уставы дөнья күргән. Бүген бәйрәмне дөньяның 194 илендә билгелиләр. Ул безгә иң кадерле, иң кыйммәтле, саулыгыбызны саклау кирәклеге турында тагын бер кат искә төшерә. Коронавирус белән бәйле шартларда һәр кайсыбызның үз саулыгы турында кайгыртуы аеруча актуаль мәсьәлә. Әгәр без үз сәламәтлегебезне кайгыртып яшибез һәм чирләрне искәртү белән шөгыльләнәбез икән, бу безнең дә бәйрәм дигән сүз. Шулай ук 7 апрель рус телле интернетның туган көне. 1994 елда Россиядә .ru домены теркәлә. Шулай итеп, Россия дөнья челтәренә кушыла. Татарда халык музыка уен кораллары ансамбленә нигез салучы дигәндә горурланып Харис Нигъмәтҗанов исемен атыйбыз. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, композитор, тәҗрибәле педагог Харис Нигъмәтҗанов бар гомерен халык музыка уен кораллары ансамблен җитәкләүгә, үзенә генә хас яңгыраш тапкан әлеге ансамбльнең репертуарын махсус эшкәртелгән халык көйләре һәм инструменталь әсәрләр белән баетуга багышлады. Лук шәхесебезгә апрель аенда 75 яшь туласы иде. Харис абый Нигъмәтҗановны искә алу кичәсе 30 апрельдә Җәүдәт Фәйзи исемендәге музыка мәктәбенең актлар залында узачак. Бүген бездә кунакта әлеге кичәне оештыручылар Татарстанның атказанган артистлары Рамил Миңнегалиев һәм Елена Григорьева Данилова. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көннәр, хәерле көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Изге Рамазан аенда Харис абый Нигъмәтҗановның якты истәлегенә багышлап концерт оештырасы икән. Әзерлек эшләре ничегрәк бара? Әйе, менә шулай килеп чыкты. Харис абый бит инде гомере узган елның җәендә üzелде. Үзенең 75 еллык юбилеена ярты ел гына кала, китеп барды безнең арабыздан. Менә без инде аны искә алу кичәсен оештырырга карар кылдык. Шушы искә алу кичәсе инде безнең изге ай Рамазан аена туры килде. Һәм менә шушы бәйрәмне, шушы кичәне без инде сез әйтеп киткәнчә Җәүдәт Фәйзи исемендәге музыка мәктәбендә оештырырга булдык. Нишләп шушы музыка мәктәбендә? Чөнки бу мәктәптә Харис абый үзе дә вокаль-инструменталь ансамбль оештырып, шушы мәктәптә укытучылар арасыннан вокаль-инструменталь ансамбль оештырып, шулар белән бергә матур кичәләр оештырган шәхес. Шуңа күрә инде бу актлар залында аның кичәсен оештырырга булдык. Бу бәйрәмдә безнең катнашачак, аның белән бергә эшләгән, аны белгән, якын белгән кешеләр, музыкантлар, артистлар һәм инде гомумән кемнәр катнашасы килә, шулар килеп әлеге кичәдә катнаша алачак. Менә инде катнашучыларыбыз турында әйттегез, тамашачыларыбыз һәр теләгән кеше димәк әлеге матур концертына килеп карый ала, шикләүләр юк. Бер нинди дә шикләүләр юк. Чөнки Харис абый ул бит инде безнең халык арасыннан чыккан шәхес, аны халык артисты дип тә гомумән әйтеп була. Шуңа күрә инде ул халык белән янәшә булды. Һәр вакыт халык әсәрләрен башкарды һәм халкым дип яшәде. Шуңа күрә бер нинди халыкка да, бер кемгә дә бер нинди шикләү юк. Теләгәннәр менә шушы кичәгә Бертуган Касыймовлар урамы 14-нче йортта урнашкан музыка мәктәбенә 30 апрель көнне 16 сәгатьтә килеп әлеге концертта катнаша да алачак һәм карый да алачак. Әйе, менә сез катнашу турында да әйткән идегез. Без әле менә тапшыру башланган чисен белән сөйләшеп алдык. Тамашачыларыбыз әгәр дә Харис абый турында ниндидер истәлекләре бар икән, аларның әйме сәхнәгә чыгып әлеге истәлекләр белән дә бүлешә алалар. Менә шундый мөмкинлек тә бар. Халык музыка уен кораллары ансамбле озак еллар безнең инде концерт, тамашалар һәм радио, телевидение аша татар музыкасын
музыканы пропагандалау эше белән шөгыльләнде. Һәм инде менә безнең телевидениебезнең алтын фондында Харис абый һәм инде ул җитәкчеләгән ансамбленең иң матур язмалары саклана. Һәм әле Харис абый бик күп яшьләргә сәнгать юлына бит әле хәер-фатиха биреп, аларны сәхнәгә дә чыгарган. Һәм Рамил әфәнде, сез дә шул исәптән, әйеме? Сезнең бер язмагыз бездә саклана. Әйдәгез шушында тукталып, әлеге җырны тыңлап китик. Бүгенге тапшыруыбызны без Харис абый Нигъмәтҗановның туган көне уңаеннан аның якты истәлегенә багышлыйбыз. Елена ханым, менә сез әлеге халык музыка уен кораллары ансамбле инде беренче көннәреннән башлап дип әйтергә кирәк, Харис абый белән иңне иңгә куеп эшләгән кеше. Һәм әлеге вакытлардагы матур-матур истәлекләр һәрвакыт сезнең күңелегездә яшидер. Ул елларны бик сагынып искә аласыздыр. Әлбәттә, бу җыллар бит инде минем Харис абый менә гомумән мине профессионал сәхнәгә иң беренче тапкыр ул алып чыкты. Мин әле 2нче курс студенты гына идем, 89нчы елда ул мине үзенә чакырып алып, менә 89дан 97нче елга кадәр мин анда эшләдем. Эшләдем дип кенә әйтү дөрес булмас. Музыка уен коралларында уйнадым, альдомбрада уйный идем, курай, сармайларда уйный идем. Хәтта 2 курайда уйнаганым да бар. Һәм дә әле крешен җырларын башкара идем, үзебезнең авылдан яздырып алып килеп, Харис абый аларга аранжировкалар ясап, ул аларны бик ярата иде. Менә шулай иттереп сәхнәдә бергә эшли торган идек, бик матур иттереп. Җитәкче буларак нинди кеше иде ул? Төрле вакыты була иде. Иң мөһиме, ул бик гадел кеше иде. Тәрбияле кеше иде, зәвыклы кеше. Була иде аның кырыс вакытлары, анысында яшермибез, кызып киткән вакытлары да була иде. Ләкин ул тиз сүнә, тиз үз урынына кайта, аннан соң үз гаебен дә аңлый торган кеше. Алай ачу саклап, үпкәләшеп йөргән вакытлар булмады. Һәр теге аңлашылмаган вакытларны урынында хәл итә идек тә бетерә идек. Менә мин дә стимәл бик таләпчән кеше иде ул. Менә ул беренчедән үзенә бик таләпчән кеше иде. Һәм менә үзенең тирә-юньдәге кешеләргә бик таләпчән кеше иде. Менә һөнәри яктан караганда, һәр эшне җиренә җиткереп башкарган кешеләрне ярата иде ул. Менә эшнең башыннан ахырына кадәр. Һәм ялганчыларны, 200 кешеләрне сөйми иде. Әлбәттә, андый кешеләргә бит инде яшәү бу дөньяда авыррак, кешегә яраклаша белми иде ул. Менә үзенең шундый туры юлы бар иде, һәм менә шушы туры юл белән яшәде ул. Менә шундый кеше иде. Әйе, 1962 елда Харис абый Нигъмәтҗанов Казан музыка училищесына укырга керә. Һәм менә безгә билгеле булган фактлар буенча
Нәкъ менә шушы музыка училищесын тәмамлаган елларда Мәскәүдән әмер килә халык музыка уен кораллары ансамблен башларга дигән. Һәм менә шул вакытта менә ничек итеп әлеге юлны ул башлаган һәм ничек итеп менә музыка уен коралларын туплаганын бездә истәлекләр саклана. Әйдәгез әле Харис абыйның үзенең сүзләрендә тыңлап китик. Ул вакытта малай чагына вакыт бит әле, яшь вакыт, консерваторияларда укыган елларны, армиядә хезмәт иткәндә инде мин шуннан соң күз ачылды. Грузиннар үзләренең милли уен коралларын алып киләләр армиядә, әрмәннәр үзләренекен, үзбәкләр үзләренекен сорап куялар. Кайда соң безнең үзебезнең милли уен кораллары? Әйе. Мин ыкмак килеп маташтым да, менә шунда ныклап уйланып инде мин, гомумән минем теләк бар иде коллектив төзү турында. Консерватория бетергәндә мин үземнең диплом эшендә менә Шәрик клубындагы булган беренче оркестрларның фотосурәтләрен менә сез күрәсез биредә. Шуларның белән таныштым, казындым, тарихи мәгълүматларга чумдым. Кызганычка каршы безнең белән ниндидер милли уен коралы табылмады. Менә бүгенге көндә яшәп килүче милли уен кораллары дастаннардан иләрдә бар ул безнең теге саз дигән ниләр бит инде ятаган дигән сүзләребез бар, тормышта алар инде сакланмаган иде. Менә шундый истәлекләр. Оркестрда барлыгы ничә музыка уен коралы тавышын ишетергә була иде? Бер юла дип әйтәсезме? Әйе. Унлап дип әйтә алам, чөнки баяннар кыллы уен кораллары, думбралар, гитарада бар иде бездә, курай, сырнай, өрмә уен кораллары, флейта, шул ук вакытта скрипка да бар иде әле бездә. Ул бит инде халык уен коралы дип саналмый, үзе скрипка, ул академик яктан, симфоник оркестрларда уйный торган. Харис абый аны бик матур иттереп аранжировкага үзенең ахәңен табып шушы халык музыка уен кораллары ансамбленә куя иде. Менә унлап кеше уйнап инструмент уйнады дип әйтәбез. Бу бит инде оркестрның төпләнгән вакытында барлыкка килгән инде. Бу инде оркестрның шушы ныклап аягына баскач килеп чыккан инструментлар. Ә бит анда башланган бер ярым ставкадан менә башлану тарихы шушы ансамбльнең оркестр дип әйтәбез имзаны тулы мәгънәдә шундый чын иҗат коллективы булып бер ярым ставкадан башлаган 1986 елда Харис абый инде Чаллыдан Казанга кире әйләнеп кайтканнан соң инде ныклап торып шушы оркестрны булдыру өстендә эшли башлый. Халык иҗаты йортында ул инде һәр теләгән кешене шушы ансамбльдә уйнарга чакыра. Һәм килеп менә күз алдына китерәсезме, кешеләр бернинди дә хезмәт хакы алмыйча, бары тик менә шушы үзләренең теләкләре белән уйный башлыйлар. Һәм соңыннан инде әлбәттә шушы ансамбль ишәя бара, һәм кешеләр коллектив инде туплана бара, һәм инде дәүләт статусын алу дәрәҗәсенә ирешә Харис абый. Бик күп инстанцияләргә язып, инде Минтимер Шәймиев президент булгач, менә аның заманында инде шушы оркестр дәүләт, халык уен кораллары оркестры дәүләт статусын алды. Үз заманында бик зур уңышка ирешкән булган бит. Бик зур уңышка ирешкән коллектив. Менә элекке елларда менә кайсы менә безнең телевидениебезне ачсак, аның язмасын менә 90% язма шушы коллективны тәшкил иткәндер. Ул бу оркестр белән кайсы гына җырчы үзләренең җырларын яздырмады икән. Менә радио фондында, телевидение фондында бик саклана шушы оркестр белән яздырылган җырлар. Бөек җырчыларыбыз күпләр язылган. Менә берсен әйтсәң, берсе онтылыр кебек. Барысы да дисәк дөрес була. Елена ханым, гастрольләргә килгәндә нинди шәһәрләрдә, нинди илләрдә булдыгыз? Астрахань, Ульяновск. Без гомумән бу регионнарда булдык инде, Казахстанда булдык. Аларны инде зур Европа илләренә чыга алмадык әлбәттә. Ләкин менә үзебезнең тирә-юньдәге Татарстан тирәләрендәге бөтен шәһәрләрне айкап чыктык дип әйтә алам. Һәм үз заманында бит инде менә бу республикабызда бу ансамбль үрнәгендә байтак сәнгать коллективлары барлыкка килә. Чаллыда, Яшел Үзәндә һәм инде менә хәзерге вакытта бик тә популяр безнең Ринат Халитов, Расим Ильясов оркестрлары да нәкъ менә
Харис абый Нигъматҗанов биргән үрнәк буенча хәзер инде менә безнең Татарстаныбызның байлыгы булып тора. Һәм инде менә Бәрмәнчек ансамбле дә бит шул елларда шул үрнәк буенча оеша бит. 2008 елда Бәрмәнчек ансамбле оешырга дигән приказ булганнан соң Минтимер Шәймиев ул приказга кул куйды. Менә музыкантларга, профессионал музыкантларга, җитәкчеләргә кытлык килеп чыкты. Шул вакытта Харис Нигъматҗановны культура, мәдәният министрлыгы безгә оркестр җитәкчесе итеп җибәрде. Ул бик таләпчән музыкант, музыкантларыннан да үзебезнең, әле безнең музыкантларыбыз да студентлар гына иде, консерватория студентлары. Ул бик матур аранжировкалар ясап, менә безнең презентация концерттан зур презентация булды ул. Бөтен җаваплылыгын үз өстенә алып, күпме аранжировкалар эшләгәндер бихисап. Берничә ел ул бездә эшләде. Без аңа бик рәхмәтле. Аның аранжировкалары, аның партитуралары әле бездә хәзердә саклана, без аларны һаман да кулланабыз. Ягъни мәсәлән, менә мин үземне дә әйтә алам. Аның ансамблендә эшләгән вакытта алып килгән керәшен җырларын без Бәрмәнчектә дә бик яратып җырлыйдык. Әлбәттә, ул минем репертуарда һаман да. Менә бүген сөйләшкән сүзләребез Харис абый Нигъматҗановның якты истәлегенә дуга булып барып ирешсен. Һәм инде тагын бер тапкыр барлык тамашачыларыбызны 30 апрель көне Җәүдәт Фәйзи исемендәге музыка мәктәбендә, әлеге мәктәпнең актлар залында искә алу кичәсендә көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге иртәгезне безнең белән башлап, Харис абый Нигъматҗанов турында якты истәлекләр белән бүлешкәнегез өчен. Зур рәхмәт. Татар халык иҗатын тирәнтен аңлаган коллективның киләчәк буын өчен бик кыйммәтле мирас туплауына сокланмый мөмкин түгел. Тапшыруыбыз азагында халык музыка уен кораллары оркестрының кабатланмас көйләрен тыңлап үтик. Мин Айзилә Батырханова, тапшыруыбызның җат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.